Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nihayet Ramazan ayı kelib җитте һәм Ramazan ayının соңгы 10 көнендә без Аллаһ Тәгаләнең Кадир кичәсен эзләүдә булырга тиешбез. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам 10 көнне үзенең түшәген җыеп, гыйбадәттә, ихтикафта уздырадыр. Һәм Кадир кичәсен бигрәк тә изгелекләр белән, игелекләр белән мул кылырга тырыша иде. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам безгә насихат кыла, шушы Кадир кичәсен тәүбәләр белән мул кылырга, белеп һәм белмичә эшләгән гөнаһлардан арынырга. Аллаһ Тәгалә хузурында тагын бер гамәл бар. Ул да инде Кадир кичәсе, ул Коръән белән бәйле булган кичә. Кадир кичәсендә Аллаһ Тәгалә Коръән аятларын иңдерә башлаган Мухаммад алейһиссалату вассаламга. Шуңа күрә шушы кичәдә без Коръәнне ачып укырга тиешбез. Укып, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен ятлап, өйрәнеп, Аллаһ Тәгаләгә адым-адым якынаюда булырга тиешбез. Һәм инде шушы Кадир кичәсен зикрләр белән, дугалар белән мул кылырга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә якынаерга насип әйләсен. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хатынына Гаиша радиллаһу анһага әйтә, шушы кичәдә, әй Гаиша, Аллаһумма иннaka гафун, кәримун, тухиббул афва фаъфу анни дип дуга кылсаң, бик хәерле була дип өйрәтеп калдырган. Ягъни Аллаһ Тәгалә син гафу итүче, син гөнаһларны, хаталарны кичерүче, яратасың гафу итәргә. Һәм безне гөнаһлардан арындыр, хаталарыбызны, гөнаһларыбызны кичер дип ялварырга Пәйгамбәрбез кушкан иде. Һәм инде шушы Кадир кичәсен бигрәк тә шөкер итүләре белән мул кылсак, бик күркәм булыр иде. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, шөкер иткән вакытта без Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз. Аллаһ Тәгалә хузурында шөкер итүләребез белән biz Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ия булабыз. Һәм булган нигъмәтләрне арттырабыз дип килә. Һәм шулай ук, шул ук мизгелдә без кешеләргә карата мөнәсәбәтне ныгытырга тиешбез. Бәлки берәрсе безне рәнҗеткән, үпкәләткән булса, аны гафу итәргә тиешбез. Һәм инде шулай ук Аллаһ Тәгалә белән дә мөгамәләне рас кылырга, ныгытырга тиешбез. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның хадисендә әйтелә, кемдә кем чын күңеле белән, изгелекләр белән, гамәл гыйбадәтләр белән шушы Кадир кичәсен мул кылса, Аллаһ Тәгалә нәтиҗә буларак ул кешегә гөнаһсыз, сабый, фитри бала кебек гөнаһлардан арыну бүләген бүләк итер. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, һәрберебезгә Кадир кичәсен изгелекләр белән мул кылып, иң сагында 83 елдан да артыграк гамәл гыйбадәтләр белән мул булган гомердән дә күбрәк әҗр-савапларга ия булырга насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.